Исәнмесез балалар? Бүгенге дәрестә геометриянең иң мөһим теоремаларының берсе өчпочмакның почмаклары суммасы турындагы теорема белән танышырбыз. Теорема: өчпочмакның почмаклары суммасы 180 градуска тигез. Әйдәгез, әлеге теореманы исбатлап үтик. Исбатлау өчен ирекле ABC өчпочмагын һәм бу өчпочмакның A, B һәм C почмакларының суммасы 180 градуска тигез икәнлеген исбатлыйк. Исбатлау өчен AB ягына параллель итеп, C түбәсе аша DE турысы үткәрәбез. AB демәк DE-га параллель дигән сүз. Һәм монда безнең барлыкка килә 1, 2, 3 почмаклары, A һәм 1 почмагы DE һәм AB параллель турларын AC кисүчесе белән кистергәндә барлыкка килгән аркылы ятучы почмаклар. Демәк, алар тигез. Шулай ук AB һәм DE параллель турларын BC кисүчесе белән кистергәндә 3 һәм B почмаклары аркылы ятучы почмаклар. Демәк, аркылы ятучы почмаклар тигез була. Монда барлыкка килгән 1, 2, 3 почмаклары DC'ye җәелгән почмагын төзиләр. Почмак DC'ye 1, 2, 3 почмакларның суммасына тигез. Җәелгән почмаклар 180 градуска тигез булалар. Демәк, 1, 2 һәм 3 почмакларның суммасы 180 градуска тигез була дигән сүз. Бу ике тигезлекне исәпкә алып, нинди нәтиҗә ясый алабыз? 1 почмагы A почмагына тигез, демәк, почмак A плюс 2 почмагы C почмагына тигез һәм 3 почмагы B почмагына тигез. Демәк, A, C, B почмакларының суммасы 180 градуска тигез килеп чыга. Теорема исбатланды. Хәзер өч почмакның тышкы почмагы төшенчәсе белән танышырбыз. Билгеләмә: өч почмакның кайсыда булса почмагы белән чиктәш почмагы бу өч почмакның тышкы почмагы дип атала. Теорема: өч почмакның тышкы почмагы өч почмакның үзе белән чиктәш булмаган ике почмагының суммасына тигез булганлыгын исбатлый. Исбатлау өчен ниндидер ABC өч почмагы алдык. Һәм ABC өч почмагында шулай ук BC'ды тышкы почмагын билгелик. Ягъни BC'ды почмагы ABC өч почмагының тышкы почмагы булачак. Демәк, теорема буенча BCD почмагының үзе белән чиктәш булмаган A һәм B почмакларының суммасына тигез икәнлеген исбатларга кирәк. Теореманың шарты буенча BCA һәм BCD почмаклары чиктәш. Демәк, чиктәш почмакларның үзлеге буенча аларның суммасы 180 градуска тигез була. Икенче яктан, өч почмакның почмаклары суммасы турындагы теорема буенча A, B һәм C почмакларының суммасы 180 градуска тигез. Демәк, бу ике тигезлектән BCD почмагының A һәм B почмаклары суммасына тигезлеге килеп чыга. Теорема исбатланды. Дәресебезнең теория өлеше тәмам, практик өлештә күрешкәнчегә кадәр.